Hayırlı kеш, muhterem televizor qarochilar. Sizni yanadan yazmış topshiriq studiyasida sizni bilan uchrashuvimizga bek shodmiz. Ishqini yozmishni o'zimiz yozamiz deylar, kimdir esa taqdirga yozilgan deb aytadilar. Bugungi topshirig'imizning giroyi turida taqdirga yozilgan degan so'z to'g'ri keladir menga qolsa. Zakirov Shog'ban Zakiryan o'g'li Sibir yoqlarında, dögələrə yetkəndə Novosibirsk өлkəsində dünyaya gələ. Tumuşdan uquru səlatindən məhrum bolsa da, tabiğat ona jir-munğa ustalıqni moldan bergen. Bala şaqdan uq garmunda tatar xalq kilərin oynab, jirlab üsə. Yazmışı ona Urau yollar aşağı Qazanğa alıb gələ. Birdə ol Qazan Dövlət Pedagogiya İnstitutunu tamamlay. Bərxit Temberli jirşi muzikant distə yıllar davamında tatar tamaşaçısını seyindirə. Бүгінгі күндә дә тулы қанлы ижад тормышы белән яши. Тормыш иптәше шагыйрә Гөлүсә Шахбан белән бер кыз үстерәләр. Hayırlı kеш, Закир. Hayırlı kеш, исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар. Hayırlı kеш, Замира. Менә синең белән инде күптән шулай торып бер сөйләшеп утырасы киләдер иде. Кайдыр ишеткәннәрдән, кемдер әйткәннәрдән, кайдыр язылганнардан гына мин һәм күп санлы тамашачыларыбыз белән Birilер әйтә Татарстаннандыр, кемдер әйтә Ирак Себердән икәндер ул дип әйтә. Һәм бу хакта үзең сөйләп кит әле. Кайсы яклардан син, Закир? Тумышым белән, чыгышым белән мин белгәнегезчә, көньяк көнбатыш Себер далаларында урнашкан Бараба далаларында Новосибирск өлкәсе Чаны районы Тармакуль исемле Бараба татарлар яши торган бер авылда 5 балалы гаиләдә беренче бала булып дөньяга килдем. 6 сентябрьдә 1966 елда. 5 бала гаиләсендә беренче бала буларак дөньяга килүем бигрәк тә минем әни өчен бик зур кайгы була, чөнки минем 3-4 ай вакытында бөтенләй күрмәвем ачыкланды аның өчен. Балагыз күрми дигән табибларның карары әнине кайгыга китергән инде. Кайгыга сала әлбәттә инде ничек тә булса да баланы тәрбияләргә кирәк, гомер буе янымда булырсың, гомер буе мин сине шулай тәрбияләргә тиеш булырмын, улым дип әйтә иде әнием. Ләкин бала чагым ничек дип әйтим, бөтен балалар белән, авыл балалары белән, яшьтиләр белән уйнап, йөгереп, чабып бергә үтте, бер туган энекәшем белән бергә уйнап үстек дигән шикелле. Кай вакытталар мине калдыралар иде дә инде төрле йөгереп чабып йөри торган бала чага уеннан әни минем энекәшемне ырша иде, ул абыеңны калдырма, бергә йөртеп йөре дип. Ләкин мин бер дә теге кимсенмәдем, кыенсынмадым, бала чактан ук үземне чая малай булып хис иттем. Уен ниләрдән калышмадым, балалар белән чабып йөрдем, йөгереп йөрдем дигән шикелле, бөтен балалар шикелле хәрәкәттә булырга тырыштым. Балачак бөтен балаларның белән бер төрле булган инде сезнең. Әйе, бөтен балаларның белән бер төрле. Шул рогаткадан да атыштык, инде пугачларда шартлаттык. Менә бөтен ул вакытта ул чорда авыл балалары урамында, авыл балалары арасында нинди уеннар була торган иде, бөтенесендә миңа катнашырга туры килде. Yılıma yolu paraşlarım Eni deyip deşken şağım Sağındıra minim edebin Olğayıp kilgen şağım Mini yuvalttı Yıllar sanım Sizmegenimin Yalgış kanımın Bişir istenim Kuğan şakta Elkey jitimi Sinin nasıl Җырлау сәләте сезнең кайчанрак билгеле булды? Сез үзегезне белә башлаганнан бире җырлыйсызмы? Әллә инде җырлау сезгә соңрак килдеме? Бу беләсезме, бу теге күз күрмәгәч колак ишетү сәләте ныграк була дип әйтәләр инде, ул чыннан да шулайдыр. Күбесенчә радио тыңларга туры килде инде, менә радиолар
тыңлап, ул вакытта орта дулкыннарда миңа радио алгыч алып биргәннәр иде. Һәм әниемнең иң беренче миңа өйрәткән җыры ул рус телендә «Русское поле» дигән җыр булды. Менә шуның мәгънәсен аңламасам да, сүзләрен ул минем өчен сүз төзмәләр генә иде. Ниндидер хәрефләр җыелмасы гына, мәгънәсен аңламаган килеш, мин аны барыбер өйрәндем, җырлый идем. Ә инде иң зур шатлык булды миңа минем әти-әниләр. Гади эшчеләр инде, әни сыер савучы булды, сыер савучыларның бригадиры булып хезмәт итте, әти гомер буе тракторда эшләде инде, кырда. Алар миңа 71 елны минем 5 яшьлек туган көнемә хромка алып бирделәр. Һәм менә шул хромканы алып бирүгә, миңа хромканы тоттырдылар. Өйдә радио алгыч булгач инде пластинкалар да яңгырый. Шул пластинкаларны тыңлап, җырларны үзләштерергә тырыша идем. Мәшһүр җырчыларыбызның Илһам Шакиров, Нура Сулейманова кебек җырчыларыбызның язмаларын тыңлап, һәм иң беренче өйрәнгән көем минем булды татар халык җыры «Озату». Мин аны капка түрендә шыгырдатып утыра идем. Әниләр печәннән кайткан мәлдә алар кинәт кенә ишетәләр шул җырны минем уйнавымда. Ул вакытта минем дәванием Вайда ханым инде безнең күрше йортта минем әнинең бер туган абысында урын өстендә ята инде чирләп. Ул безнең бик оста җырчы иде, безнең тирәдә данлыклы кеше иде. Bütün мәҗлесләр аның җырыннан башка үтмәйде. Һәм әнием менә шушы урын өстендә яткан әбием янына мине әп кирип, мине җырлатып күрсәтә һәм уйнатып күрсәтә. Ул вакытта минем әбием әйтә: "Инде үлсәм дә ризамын, бу баламның бәхете була икән. Бу балам артист булачак" дип әйткән булган. Аны миңа соңыннан гына әйттеләр инде. Шулай гомер үтә инде, балачак үтә тора дигән шикелле. Ул вакытта махсус мәктәпләр барлыгы турында Белмәйдегез. авылда хәбәр дә юк дигән шикелле. Әниемнең ике туган абысының хатыны, җиңгәсе инде бер урыс хатыны инде, Галина җиңгәсе килеп әйтә, шәһәрдән килә дә авылга: "Ник син баланы укырга бирмисең? Күрмәүче балалар өчен бит махсус мәктәп бар, интернат бар." Юк, мин ул турыда белмәдем. Менә Новосибирск шәһәрендә шундый махсус интернат мәктәп бар. Тиз генә район мәгариф бүлегенә барып, юллама алып, направление алып, баланы урнаштырырга кирәк дип. Ничә яшьтә буласыз сез вакытта? Мин 1 яшькә соңарып киттем, 2 елга хәтта соңарып киттем. Үземнең яшьтәләре белән бу 74нче елны мине шунда илтеп 8 яшь була инде. 8 яшьтә шунда илтеп урнаштырдылар инде. Ну, 1 сентябрьгә китерделәр инде. 6 сентябрь көнне миңа 8 яшь тулды. Сагынайдыгызмы? Шуны әйтергә кирәк, Замира, мин ул вакытта урысча бөтенләй белми торган бала. Миңа бик авыр булды башта. Безгә бер казак малае белән бер класска эләгергә туры килде. Ул казак малаен китерделәр инде. Без аның белән хәзер дә дуслар. Ул казак малаен әнисе китерде, мине әти илтте. Икебез дә белмибез урысча. 200-дән артык бала интернетта инде 1 класстан алып, анда 1 класска хәтле. Менә шушы балалар арасында шулай адаптацияләнергә туры килде инде. Башта бер никадәр авыр булгандыр, мин хәтерләмим аларын. Ләкин 3-4 айда мин рус телен күпмедер дәрәҗәдә үзләштерә алдым. Аралаша идем. Буты идем анда. 10 аналарны бутап шулай сөйләшә идем инде. Хәтерлим, көзге каникулга ноябрь айында каникулга кайттылар мине авылга. Мин имеш татар телен онытканмын. Кыланып урысча килделе теге чыктым аркылы күпер булсын дигән кебек булса да, астын өскә китереп урысча сөйләшәм янәсе. Аннары алрак кына бер күршедә бер абый бар иде, ул мине машинасына утыртты да: "Энем, алай уйнама, сөйләне миңа татарча" дип. "Син онытмагансың беләм мин" диде дә мине татты. Үзебезчә сөйләде. Ә безнең бит диалект дип әйтергә кирәк. Ансы турында аерым сөйләшәбез. Бараба татарлар ул бит бөтенләй Казан татарларыннан телебез шактый ерак. Аерылып тора. Шактый аерылып тора. Безнең кушымта шундый тел, менә мин фонетика буенча анализлаган буенча инде башкорт, татар, казах, кыргыз, үзбәк, менә бөтен телләрнең алымнары кергән безнең телгә.
Менә шушы интернат мәктәбендә укыган дәвердә мине бирделәр баян буенча махсус түгәрәккә. Бер күрмәүче укытучыга инде Панченко Александр Елисеевич дигән бер укытучыга бирделәр. Түләүле иде ул. Әнием башта 8 тәңкә түли иде, аннары 12 сум иде ул. Мин шулай итеп баян уен коралын үзләштерә башладым. Шул күрмәүче педагогта менә шул кешедә инде 10 ел укыдым. Интернат мәктәптә тормыш бик кызыклы булды, үзенчәлекле булды һәм мин язмышыма рәхмәтлемен. Вакытында әни мине шунда илтеп, урнаштырып, беренчедән безгә тулысынча белем бирелә иде. Брайль системасы буенча рельеф нокталы шрифт шундый махсус күрмәүчеләр өчен язу һәм уку шрифты бар бит инде. Халыкара Брайль системасы дип атала инде. Брайль дигән бер сукыр кеше булган Франциядә. Ул бик каты борчылган күрмәүче кешеләрнең белемле булмавына һәм үзе менә шундый система уйлап тапкан инде. Хәзер аның белән бөтен дөнья куллана инде. Шушы система буенча безнең китаплар басыла бит инде. Матур әдәбият, рус теле, чит ил телләре, мәсәлән, немец теле буенча укыдым. Теләгем зур иде инглиш телен үзләштерергә инде. Ул вакытта инглиш теле буенча махсус безнең күрмәүчеләр өчен китаплар юк иде дип әйтергә кирәк. Немчә укыдыгыз инде. Ә мәктәпне тәмамлагач, кайда юл тоттыгыз? Мәктәпне тәмамлагач, мин киттем махсус. Ул вакытта безнең бөтен Россия сукырлар җәмгыяте системасында производство şirketләре бар иде, предприятиеләр бар. Хәзер дә бар иде. Җитештерү şirketләре. Җитештерү şirketләре. Менә шушында барып урнаштым. Слесарь булып, слесарь сборщик булып инде тулай торакта яшәдем. Мәктәпне битергәч иң беренче безне җибәрделәр Бийск шәһәренә. Шушы менә классташым шул казах малай Амантай дигән җегет ул. Безне җибәрделәр Бийск шәһәренә тернәкләндерү мәктәбенә. Ул мәктәпләр элек ачылган булган күрмәүчеләр өчен менә сугыш вакытында ачылган булган, сугыштан җәрәхәтләнеп күзләрен югалтып кайткан хәрби солдатлар өчен. Чөнки менә балачактан күрмәүче кеше ул бер булса, менә Индир сәбәпләр белән күзен югалтып, күрү сәләтен югалткан кешеләр өчен тормышка яраклашу шактый авыррак. Психологик ягыннан да ул мәктәптә өйрәтәләр үз-үзеңне тәрбияләргә, ашарга, пешерергә, хәрәкәтләнергә, йөрергә, мәсәлән, анда пространствода ориентация мәсьәләләре һәм үз-үзеңне тәрбияләү инде, ашарга, пешерү, кер-юу, тегү дигән шикелле. Һәм ул бик файдалы ни булды, мәктәп булды безнең өчен, тернәкләндерү мәктәбе. Шушында мин машинкада басырга өйрәндем, анда агач эшкәртү эшләренә безне өйрәттеләр хәтта. Соңыннан инде шушы мәктәптә курслар үткәннән соң, 3 айлык курслары үткәннән соң без инде менә шул производство берләшмәсенә урнаштык эшкә. Шушында музыка белән элемтә дәвам итте, шулай ук үзешчән сәнгать түгәрәкләрендә дип әйтим, халык хорына җирдем, рус халык хорына дигән әйтергә кирәк. Мәктәптә дә менә шул 4-5 классларда мин инде вокаль-инструменталь ансамбльдә уйнадым. Бөтен үзешчәннәр конкурсларында мәктәпне беренче урыннарга чыгарып, менә шулай музыкаль тәрбия бик көчле булды безнең дип әйтергә кирәк. Музыка ул бит, әйтәләр, ул шундый корал, аның теле юк, аның милләте юк. Музыка белән аңлашырга мөмкин диләр. Барыбер да менә сезнең күңелегезгә, сез менә бараба татарлары, ул якның менә бараба татарларының нинди булса көен килеп күрсәтә аласызмы? Бараба татарларының көен көйләп күрсәтә алмыйм, чөнки аның буенча махсус шөгыльләнергә кирәк. Ул турыда бик күп Җырлар юкмы? Балачакта тыңлап үскән, әни җырлаган, әти җырлаган инде җырлар. Алар бараба татарлар җырларын җырламадылар. Алар менә минем әнием моннан Казаннан килгән пластинкаларны, язмаларны тыңлатып менә шулай Илһам Абый Шакиров, Әлфия Абзалова кебек бөек җырчыларыбызның язмаларын, Тахир Якуповның язмаларын тыңлатып тәрбияләде. Әмма ләкин бу өйрәнелмәгән бер зур катлам дип әйтергә кирәк. Безнең
тирәдә 17 гасырларда булса кирәк булган бер шундый акын шикелле менә шундый казакларның акыннары бар бит. Менә теләсә ничек менә теләсә нинди вазгыятьтә менә тота да кеше җырлый башлый. Үзе көен һәм сүзләрен чыгарып. Нәрсә күрә, шуны җырлый. Нәрсә күрә, шуны җырлый дигән кебек тә. Бәлки лаек булмаган. Әйтүкә дигән кеше булган аның исеме. Аның хәтта риваяты да бар. Ул нидер бер бай. Ул үзе ярлы кеше булган. Нидер бай кызның бай кешенең кызына гашыйк була да, һәм шул кызны урлап, иртеш буйлап куядыр кача. Аннары аны куып тоталар. Менә шул маҗаралар вакытында аның язган җырлары бар дип әйтәләр. Ләкин аны каядыр фәннәр академиясендә фольклор үзәгендә эзләп табып өйрәнергә генә кирәк. Алайка, сезнең аны өйрәнергә теләгегез бармы менә шул фән Минем аны белән? өйрәнергә теләгем бар, ләкин ул бик күп вакыт һәм бик күп Көч таләп итә. Шуңа күрә ул бик җиңел әйбер түгел, ләкин аны кайчан да булса да кемдер эшләргә тиештер. Мин булмасам, бәлки башка берәр безнең якташыбыз Башкарып чыгар, әлбәттә. Менә 90-нчы еллар башында чыннан да сез ниндидер бер ташкын булып килеп кирдегез. Гармон белән, кайда син гармон дип, үтә дә моңлы, үзенчәлекле тавышыгыз белән бик күпләрне әсер иттегез. Менә шул вакытта кем соң ул Закир дигән сорау туды бик күпләрдә. Казанга ничек килеп кирдегез? Казанга нәрсә алып килдегез? Җир чакырып китеп. Менә әгәр дә тапшыру кысаларында безнең тапшыруның максаты бит инде кеше беренче туган көннән бүгенге көнгә кадәр ачылырга тиеш дисәгез, монда бу тапшыру гына җитмәс шикелле. Әлбәттә шулай, әлбәттә шулай. Чөнки минем язмышым, минем биография дип әйтергә кирәк, бер китапка гына сыеп бетмәс шикелле. Бик үзенчәлекле язмыш. Мин беренчедән әлләнче тапкыр өйләнгән кеше, моны мактанып әйтмим. Мин инде сорау кыенсынып торадыр идем. Мин бер генә кеше белән, бер генә хатын белән яшәүгә ни җитә дигән фикердә мин. Ләкин язмыш шулай минем белән уйнады. Мин үзем теләгем белән түгел. Ләкин һәрбер тормышымда һәрбер үзгәреш, һәрбер хатын кыз минем тормышымда үзенең лаеклы урынын тапты. Һәм аның һәрберсе минем тормышымда ниндидер роль уйнады. Вазифа үтәде, ниндидер роль уйнады дип әйтергә кирәк. Әлбәттә шулай. Менә әйдәгез әле мәхәббәт турында, гашык булу турында сөйләшик әле. Еш кына әйтәләр бит инде ул. Бер башта кыяфәтенә гашык буласың, күзләренә гашык буласың, тагын чәчләренә гашык буласың. Менә сезнең очракта сез башка төрле тоемлау белән төсмер хатын кызның төсмер кыяфәтен күз алдына китерә алмагач тулысынча дип әйтергә кирәк, инде күрә торган кеше белән чагыштырганда билгеле, инде тавыш кешенең сөйләү манерасы, анда интонациялар, аның зихене, аның белеме, аның интеллекты дип әйтергә кирәк. Ул һәрвакыт теге сөйләшеп аралашкан кешегә аңлашыла замирә. Менә кеше белән 10-15 минут сөйләшкәндә мин үзем өчен нәтиҗә ясыйм. Бу миңа ошый торган кешеме, минем күңелемә туры киләме, мин моңа гашык булыр идемме, булмас идемме? Минем игътибарымны җәлеп итмәс иде менә бу кеше дигән фикерләр була инде күп вакытта. Алайса сез менә бит ул тормышта ничек кеше башта кыяфәтенә гашык була, аннан соң аның эчке дөньясын ача. Сез инде 15 минут эчендә аның эчке дөньясын ачасыз да. Ачып өлгерергә тырышам инде менә мөмкин кадәр. Чөнки кеше бит ул я сөйләшә, я сөйләшми. Бөтенләй аралашмый торган кешеләр дә була бит инде. Менә өстән генә җавап бирүче, мәсәлән, теге ике сүз белән генә котыла торган. Эченнән тартып чыгарга кирәк кешенең. Менә беренче мәхәббәтегезне турында сөйләшик. Ул бит инде һәр көндә булган беренче мәхәббәт. Беренче мәхәббәт ул мәктәптә үк булды дип әйтергә кирәк. Мин менә шундый романтик, хыялый кеше бер Таня Исаева дигән бер кыз укый иде безнең класста. Ике кыз, без А һәм Б классы. А классында менә шушы Брайль системасы буенча укый торган балалар гына, бөтенләй күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр. Б классында безнең яхшырак күрүчеләр укыны, әмма алар шулай ук начар күрүчеләр дип атала. Ләкин тегеләргә караганда яхшырак күрә торган. Менә шул А классында безнең ике кыз укыды. Безнең шуларның берсенә мин гашык булдым. Һәм ул аңлатып булмый торган хис. Менә шуның өчен теләсә нәрсә эшләргә әзер. Шуңа мин шуңа дәресләр әзерләргә булыша идем. Анда интернат мәктәп, анда бит теге
тәрбиячеләр, ниләр теге. Аннары мин шундый хәтерлим, шундый әйберне каяндыр ниндидер спектакльдә ишетәм шундый әйбер. Бер егет, шулай ук үсмер егет бер кызга гашыйк була да, һәм басып дәрестә шуны бөтен класска әйтә. Мин шушы кешене яратам дип. Мин шушы геройның шушы гамәлен кабатлау максаты белән мен булса кирәк. Бер дәрестә торып бастым да, укытучыдан сүз сорадым да, янәсе мин я люблю Таню Исаеву дип кычкырып әйтәм икән зал класска. Ну, белмим, кем ничек кабул иткәндер, ләкин мин ул вакытта ниндидер бер зур адым булды минем өчен. Батырлык. Белдерер өчен. Ничек менә гадәттә ничек була? Син гашык теләсә кемгә гашык булырга мөмкин бит инде, әйме? Сиңа кирәкме аның, аңа кирәкме синең мәхәббәтең дигән кебек. Менә ул мине әлбәттә кабул итмәде. Аңа барыбер булды, теге тибәрде дигән шикелле. Siz әйттегез, шушы 4 тапкыр өйләнгәнсез һәм шушы 4 хатын-кыз да сезнең язмышыгызда үзенчәлекле роль уйнадылар дип. Менә беренче хатыныгыз турында сөйләшкәндә, ул нинди роль уйнады сезнең тормышыгызда, нинди борылышлар китерде язмышыгызга? Минем ул бит беләсеңме, Замира, менә язмышта кешенең язмышының бер өлешендә алып булмый, чөнки аның бер өлеше булмаса икенчесе булмый. Бүтүнсе әлбәттә шулай. Әлбәттә шулай. Бәйләнгән. Беренче хатын белән мин таныштым менә Бийск шәһәрендә. Бийск шәһәрендә без менә шушы тернәкләндерү мәктәбендә белем алган вакытта ул шунда Сокырлар җәмгыятендә эшли иде. Шунда килеп йөри иде безнең Тулай торакка, аның танышлары, кешеләре бар иде. Ул үзенең чаялыгы белән менә шундый булган. Үзе генә йөри иде, бөтенләй күрмәсә дә дигән кебек. Ул шундый пөхтә иде, ул үзен караган, ниткән, ул миннән 3 яшькә олорак булса да, менә таң калдым инде мин шул нигә. Шул хатынга. Аннары инде Курск шәһәрендә музыка укуына кирдем дә, 86 елда кирдем мин Курск музыкаль училищесына. Шунда китер алдыннан Курск шәһәрендә махсус күрмәүчеләр өчен музыкаль училище бар. Шунда укырга кирдем дә, шунда китер алдыннан ул килде үзенең иптәш кызына Новосибирск шәһәренә безгә. Килде дә бөтен йөрәгемне кузгатты да җибәрде. Шунда мин укырга менә әгәр мөмкинлегем булса бармаганда була иде. Мине әти илтеп кайтты, ләкин аның кире кайтачагым алданып билгеле иде инде. Белеп киттең инде. Бер семестр укыдым да ташлап кайтып киттем мин. Әниләргә әйтмичә, Омскига барып, общежитиегә урнашып, моңа тәкъдим ясап, анда хатлар алышабыз бит инде, мәхәббәт. Һәм без Омск шәһәрендә Сокырлар җәмгыятендә Тулай торакта яши башладык. Ничә ел яшәдегез? Яши башладык аерым, чөнки бергә яшәү мөмкинлеге юк. Мин егетләр белмәсендә, ул хатын-кызлар белмәсендә шунда каядыр күрешәбез, очрашабыз дигән кебек. Әле май айында, 16 май көнне без рәсмиләштердек үзебезнең мөнәсәбәтләребезне. 87 елда булды. Ничә ел яшәдегез бергә? Без аның белән яшәдек 2 ел ярым. 2 ел ярым. 87 ел, 88 елда минем беренче улым дөньяга килде. Ильяс исемле. Без аның белән хәзер дә аралашабыз, ул Оренбург шәһәрендә яши. Ничек дип әйтим, аннары инде менә Новосибирск шәһәренә күчтек без, чөнки Омскида бергә яшәү мөмкинлеге булмады. Новосибирск шәһәрендә безгә бирделәр бүлмә, урын бирделәр Тулай торакта. Һәм шунда минем малай туды инде. 1988 елны 13 март көнне безнең улыбыз туды.
Димәк, сез язмышлар юлларыгыз аерылганда улыгыз кичкенә булган булып чыга бит. Кичкенә булды, яшь ярым иде малайыма. 1989 елны Новосибирск шәһәрендә Новосибирск өлкә татар милли мәдәни үзәге ачылды. Анда жыр комбинат клубында татарлар җыела дигән мәгълүмат килде миңа һәм мин шушы теләк белән, зур теләк белән, татар мөхитендә яшәү теләге белән шушы нигә бардым инде җыенга. Анда баян алып уйнап, җырлап күрсәттем. Менә шушында башланды инде минем бөтен Милли мәдәни тормыш. Һәм менә яшьлек беләнме, аннары безнең тормыш та бик авыр булды дигән шикелле, хатын белән дә мөнәсәбәтләр бик салкын. Ничектер мин монда очраттым Рәвилә ханымны. Ул минем тормышымда бик зур роль уйнады дип әйтергә кирәк. Аның белән без Казанга килдек, ул мине Казанга алып килде дип әйтергә кирәк. Без менә шушы коллективта танышып, аның белән безнең мөнәсәбәтләр булды дип әйтергә кирәк. Без аның белән яшәдек һәм Казанга монда килдек. Монда Казанга килгәчтән мине алып бардылар Миңгол абыйга тыңланырга. Миңгол абый мине тыңлады һәм үзенең киңәшләрен биреп, мине үзенең классына укырга чакырды. Педагогия университетының музыка факультетына. Шушында халыкара татар җыры 95 җыр бәйгесендә катнаштырып, мин профессиональ җырчылар арасында 2нче премия лауреаты исеменә лаек булдым. Ул миңа ул вакытта Ала карга дигән җырын бирде. Ала карга дигән җырны мин аны бик үзенчәлекле рәвештә башкардым. Беренче куплетын түбән диапазонда башлап, аннары югары диапазон, икенче октавага күчеп менә шулай башкардым. Һәм жюри рәисләре бу әйберне бик ошаттылар. Алар гала концертта хәтта Илһам абый Шакиров үзе 2 тапкыр сорап җырлатты шул җырны. Шушы татар җыры 95-тә 2нче премия алганнан соң ул бик зур шатлык булды минем өчен, иң зур җиңүем дип саныйм мин аны бүген дә. Чөнки ул татар җыры 95 җыр бәйгесе Мәдәният министрлыгы тарафыннан уздырыла торган бит инде халыкара бәйге. Һәм шушы конкурстан соң күренекле композитор, 500-гә якын җырлар авторы, минем менә 22 ел без аның белән хезмәттәшлек иттек. Татарстанның халык артисты, музыкант, баянчы, иҗатташ дустым Ганс абый Сайфуллин миңа үзенең иң беренче ярдәм кулын сузды. Һәм ул мине татар яшьләре җыенына чакырды. Ул татар яшьләре җыены дигән фестиваль, хәтерлисең бит инде. Ул күп кенә бүгенге эстрада йолдызларына беренче старт майданчыгы булды инде күтәрелергә. 15-20 шәһәрдә, хәтта район үзәкләрендә җыеннар үтә иде, җәйге җыеннар. Шушында чакырып, без шунда заман егетләре белән таныштык. Егетләр белән танышып, егетләрнең теләкләре, минем теләкләрем туры килеп, без бергә эшләргә булдык. Мин үземне тәкъдим иттем, егетләр бергә эшләсәк ничегрәк булыр иде дип. Аларда да шундый теләк булган, мине чакырырга. Бик матур ансамбль барлыкка килде. Безнең шул хәтле матур. Анда безнең күренекле музыкант бит инде, тавыш режиссеры, танылган гитарачы
Enes Bakirov bit indi bizning manfaatlar to'g'ri keldi, nelar tilaklar to'gri keldi deb aytishga kerak. Sızdırıklayık, bir kileni bile sayratıklayık, kurigin atı. Biz öderimiz birge, sinde min hem kahraman. Üç aşık biz, uğran boyladık. Hem biz icad ete başladık. Kollektifnin tüp konsepsiyası Tatar estradasının halkara Avrupa standartlarına hatta Amerika standartlarına doğru getiriu bizning Tatar jırların dünya ko'lamida yangıratu mana şu milli koloritni saqlab shu vaqtda zamoncha yangırashni ta'min etib mana shunday bir yo'nalish barliqqa keltirib bizning Siz maqsadingizga erishdingiz deb o'ylayman. Chunki u vaqtda tatar jiri umuman ikkinchi turli yangiray boshladi. O zaman şu vokal instrumental ansambl tarafından bek matdur sizning xizmatingiz, men qolsa bu sizning ijodingizda ayrim bir qizil jip bilan chegilgan bir shir deb aytar edim. Shulay. Bir bu bek zo'r maktab, mening uchun bu bek zo'r baxt shu kollektiv tashlash 8 yil biz birga ishladik. Biz hatto prodyuserlik bilan da shug'ullandik. Hatırlasanız mana Naila Fatihova, Irfan Izmailov Moskvadagi avtor boshqaruvchi Go'zaliya, Rezida Sharafiyevaning birinchi jiyintig'i bizning studiyada dunyo ko'rdi. Biz hatto o'zimiz turunda da unutdik. Bizning tarqaluvimizning da bir sababi mana o'zimiz ustida ishlamau orqasida bo'ldi. Chunki shaqqina maqsadlar o'zgarib ketdi. Bir qadar ishlab oldik, tanlar biz biznesga kirib ketmoqchi bo'ldik. Yana tovush yozdiruv industriyasina, shu prodyuserlik yo'nalishi bilan shug'ullanib tilagi bizda bo'ldi. Mana shunga ko'ra biz Anasni jiberdik Londonga. Anas borib qaytdi, shunda o'zining bilimini orttirib qaytdi tovush rejissurasi bo'yicha. Bu bizning uchun daraja bitindi. Onlar aybat magnitofonlar, tasmalı magnitofonlar olib qaytdi. Biz studiyani nita boshladik, tatmin eta boshladik, jihozlandira boshladik endi texnik yog'idan. Yozdiruv bo'yicha bizning Anasga tenglar bugungi kunda da yo'qdir. Aning köbek tovushni yozdiruv, o tovushni beradi bilirga kerak. Ravila xonim, mana bu shirda Ravila xonim. U sizning bilan edimi? Yo'qsa sizning yozmishingiz bu yo'lda ayrilib ketdimi? Yo'q, Ravila xonim mening shu zaman gruppasida ishlay boshlaganda, mana shu jiyin ul mening bilan edi. Ul mening bilan edi. Men anga bek rahmatli bo'ldim. Har vaqt uning tuganlari bilan biz aralashib yashaymiz. Bugun da lekin qizg'anishga qarshi hozir bizning dunyoda yo'q endi, u chekladi. Yo'qoltdingiz siz. Shu anlari mana nechta deb aytayman, men anga har vaqt rahmatli, chunki u mening turmushimda tüp rolni o'ynadi desam da, mana tigi tüp rolni deb nechta deb aytayman, mening yozmishimni kiniyat o'zgartdi. Agarda u mening yozmishimda uchramagan bo'lsa, men balki Tataristonda yashamaganda bo'lar edim. Albatta shulay, albatta. Anlar tag'in narsa deb ayttirga tilayman, men Zamira Tataristonga men bek zo'r rahmatli, chunki hukumat yetakchilari, birinchi prezidentimiz Timur Sharipovich, hozirgi yetakchilarimizda meni bek bayaladilar. Menga ig'tibor etdilar. Har vaqt mening tilaklarimni o'tadilar. Narsagina nendigina tilak bildirsam da, nendigina so'rov bilan murojaat etsam da, butun so'rovlarim o'taldi deb aytishim kerak. Ham tomoshachi albatta, belgili tomoshachi bo'lmasa, artistni ko'targanda, tushirganda tomoshachi deylar bit. O'sharaqda sizni Tatar tomoshachining da bek ko'tarib oldi, yaratib oldi, bugungi kunda da yaratib tanglay. Mana bu sahnada, xizmatda albatta siz o'zingiz aytdingiz, turmushdan endi mana shu ko'ruv salatidan Alloh taolo sizni mahrum etgan, lekin sizga Alloh taolo ikkinchi turli salat bergan. Mana bu ijod etganda sizning degan shoqlaringiz bo'ladimi? Mana ko'zlarim ko'rsa men bulay ishlar edim, teglar ishlar edim. Nechikdir bir yo'q, u albatta, u bit mana ko'rmay turgan kishilar boshqa kimchiliklari, fizik kimchiliklari bo'lgan kishilar to'g'risida bit shunday ne bor, bit tushuncha, fizik mumkinliklari shekli degan tushunchaymi? Bu albatta shulay. Mana men masalan kishi yordamina muhtoj endi. Albatta men ko'p narsalarni o'zim ishlay olaman. Masalan ko'rmovchi kishilarni o'ramda da ko'rasiz, bit endi kishi harakatlana,
таяк белән йөри, чыгып китә, шәһәрләр арасында йөрибез бит инде, әгәр дә кирәк икән. Ләкин минем очракта мин үзем хәрәкәтләнә идем. Беренче елларны мин Казанга килгәндә мин Дербышкада яшәдем. Менә Равилә ханым белән без яшәдек Дербышкада. Дербышкадан разведвостаниягә, Сукырлар җәмгыятенә үзем эшкә йөри идем. Мин остановкага чыга идем, машина, автобуска утырып, кешеләр ярдәм итә бит инде, троллейбусның номерын да әйтеп бирә, тукталышны да беләсең инде, кая төшеп китәргә, кая утырырга дигән кебек. Юл аркылы чыкканда, мәсәлән, кеше шулай ук ярдәм итә. Ләкин хәзер мин бу әйбер белән кулланмыйм, чөнки аның кирәге юк. Аннары мин теге танылган кеше булгач, теге алай итеп азапланып, бәрелеп сугылып йөрисе килми. Булай да теге күп вакытта теге адекват булмаган фикерләр бар җәмгыятьтә, теге мискенгә карау шикелле, ләкин мин Әлбәттә, бу ялгыш фикер. Әлбәттә, ялгыш фикер. Менә дөньяны сез бәлкем бу сорау корректно да яңгырамас, тамашачылар мине гафу итсеннәр, сез дә мине дөрес аңлагыз. Сез дөньяны нинди итеп күз алдына китерәсез? Мин дөньяны ничек күз алдына китерәсез? Менә теге төсмерләп, әлбәттә мин аны сезгә әйтсәм, ул бит теоретик рәвештә генә белгән мәгълүмат бит. Әлбәттә, менә кояш сезнеңчә ничек? Сезнеңчә менә Гөлүсә сезнең өчен нинди ул? Менә гомумән, чөнки ни өчен бу сорауны бирәм? Мин бер дә белән шулай якын аралашканым юк, менә күрмәүчеләр белән аралашканым булмады. Менә ничегрәк күз алдына китерәсең дигән сорау, ул әзрәк берникадәр сәеррәк яңгырый минем. Шуңа күрә әйтәм бит. Әйе, чөнки менә мин сине мәсәлән күз алдыма китерәм, мин синең тавышыңны ишетәм, мин сиңа бәлки кулыңнан тотып манда, билеңнән тотып ма дигән шикелле, мин белә алам синең гәүдә төзелешен дип әйтергә кирәк. Әгәр дә ул кирәк икән миңа, мәсәлән, ул мәгълүматны куй. Мин кешедән дә сорый алам бит инде аны. Ә Гөлүсәмнең нинди икәнен мин ничек инде белмичәм. Мин тыйымлау сәләте бар бит инде, кул белән теге, аның озын чәчле икән, чәче моторлыгы дигән кебек, аның нечкә билләре, аның йомшак куллары дигән кебек, аның ягымлы тавышы. Әлбәттә, мин аның күзләренең төсен күрмим, билгеле, чәченең төсе турында әйтә алмыйм. Анда мәсәлән, бу мөһим дә түгел. Чәчнең төсе дә үзгәрә, ләкин кешенең күңеле. Мин хәтерлим әле Гөлүсәнең сиңа гашык булып биргән вакытын. Бәлкем әле бу хакта Гөлүсә үзе әйтмәгән дә булгандыр. Ул вакытта телевидениедә ул журналист булып эшлидер иде. Журналист Гөлүсә Шагыйрә, Гөлүсә Шагбан. Ул практика үтә иде. Практика үтә иде. Үлеп гашык иде сиңа ул вакытта инде. Менә ул инде сине шул кадәр менә тасвирлый иде. Гөлүсә өчен дөньяда син бер шаһзадә идең инде. Шаһзадә. Ул инде сиңа табына иде. Мин менә ул матур шигырьләр яза иде сиңа атап. Һәм ул вакытта мин менә ничек әйтим? Мин аны яшермим. Аяк акыл белән уйлыйсың бит инде. Ничек инде сау сәламәт кеше күрми торган нәрсәгә улаңа кирәк. Юк, алай дип тә түгел, зинһар алай дип уйлый күрмә. Юк. Курыкмыйча менә үзенә нинди җаваплылык ала дип уйлыйдыр. Ул бит җаваплылык алу үзеңә. Билгеле җаваплылык. Мин әле дә шундый фикердә. Нормаль хатын-кыз. Нормаль хатын-кыз дигән сүзне без бәлки куштырнакка алыйк. Аек хатын-кыз менә сукыр кеше белән, күрмәүче кеше белән тормышын бәйләмәячәк. Мин әле хәзер ул мин теге Гөлүсәне жүләр дип әйтүем түгел, ул шул хәтле изге кеше булырга кирәк аның өчен. Әйе, беләсеңме, Закир, шуны әйтәсем килә сиңа. Еш кына менә шундый сораулар ишетергә туры килә. Менә минем иптәшем яшьрәк кеше китте, байрак кеше китте, матуррак кешегә безне ташлап чыгып китте. Мин шул бер әйбергә менә яшәгән саен инанам. Яраткан кеше ул кешенең физик мөмкинлекләренә, тышкы кыяфәтләренә, социаль катламына карамый ул аны ничек бар, шулай ярата. Бар Гөлүсә сине бар тик ярата. Яратып чыкты ул. Ул чын мәгънәсендә яратып чыкты. Чөнки без аның белән 2002 елны таныштык, безне таныштырды. Күренекле популяр җырчы дип әйтергә кирәк. Ул вакытта инде Фирүзә Сибгатуллина дигән безнең достыбыз. Ул Талай торакта яши иде һәм ул безне таныштырды. Без тиз арада уртак тел таптык һәм берничә көн эчендә без кайтып, Яңа Ибрага кайтып,
Сорадым да инде Сорадым. Әбиб бабай белән никахлар укытып, шулай яши дә башладык дип әйтергә кирәк. 2003 елны безнең кызыбыз туды, Алисәгә менә бүгенге көндә 15 яшь. Ул безне үзенең барлыгы белән шатландыра инде. Ул әйбәт укый һәм безнең мәхәббәт җимешебез дип әйтергә кирәк. Сезнең шундый матур иҗади танда, Гөлүсә бит ул бик матур шигырьләр яза. Җырлап торган шигырьләр яза. Ул беләсеңме, менә ул шигырьләр дигәннән, ул хәтта менә миңа багышлаган шигырьләре күп инде. Аның бер генә китабы чыкты, ул сатылып бетте инде, менә хәзер икенче китап өстендә эш бара. Ул хәтта миңа багышлап язды, хәтта минем исемнән дә язган шигырьләре бар. Әгәр мөмкин булса, бер шигырь укып күрсәтәм. Әлбәттә, бик Ул беләсеңме, ул менә никадәр кешенең эчке халәтенә керә белергә кирәк, кешене аңлый белергә кирәк. Минем исемнән шушындый шигырь юлларын языр өчен. Гомерем минем тоташ караңгылык. Гомерем минем тоташ караңгылык. Алсуланып атмый таңнарым. Мин канәгать шушы язмышымна. Тик шулай да сыкрый җаннарым. Гомерем минем тоташ караңгылык. Кояшым да батмый уфыкта. Үткән гомерем өчен шатланам да, моңсуланам да мин кайчакта. Гомерем минем тоташ караңгылык, ә күңлемдә сүнмәс ут яна. Үзем китсәм, килер буыныма, истәлеккә миннән җыр кала. Зарлана бу диеп уйламагыз. Мискенләнү миңа хас түгел. Язмыш миңа бәхет бүләк иткән, газабы да ләкин аз түгел. Караңгы төн каршы алган мине, аяк баскач шушы дөньяга. Якты нур һәм балкыш каршы алыр, бәлки мине теге дөньяда. Афарин, Гөлүсәгә афарин. Шәп, һәм аның менә шушындый шигырьләре бик күп менә концертлар белән йөрибез. Ул минем концертларымда хәзер катнаша, шигырьләр белән чыга, үзенең җыентыгын тәкъдим итә. Һәм аның үзенең тамашачылары барлыкка килде хәзер. Казлар, үрдәкләр әп киләләр сәхнәгә, тавыклар, нинди генә бүләкләр бирмиләр инде. Һәм бөтенесе Гөлүсәгә рәхмәт әйтә. Менә минем белән тормышын бәйләгән өчен. Халыкта барыбер теге әзрәк жәлләү, теге мискенгә караган, ничектер менә шушындый тискәре фикерләр бар. Ләкин бу чыннан да алай түгел, чөнки Бәлки сокланып карыйлардыр. бүгенге көндә ике күзе, ике кулы, ике аягы исән булып мескен хәлендә яшәүче кешеләр бик күп. Ә сез үзегезне шәхес буларак үстергән кеше. Бүгенге көндә Гөлүсә сезнең чыннан да күзләрегез. Ул сезнең күзләрегез Гөлүсә. Чөнки Гөлүсә бүгенге көндә сезнең менә сез әйтәсез, һәрбер хатын-кыз бик зур роль уйнады дип. Миңа калса Гөлүсәнең роле дә бәйләп бетергесез. Гөлүсәнең роле бәяләп бетергесез ул чыннан да шулай. Чөнки ул бит миңа бит хәрәкәтләнергә кирәк. Шәһәрләр арасында концертлар белән йөргән вакытта машина белән мине йөртә. Ул хәтта автобуста йөртә мине менә шул. Fiat автобусы биргән иде хөкүмәт. Аңа хәтле минем тагын бер автобус бар иде. Шул автобусларда йөри иде ул. Хәзер инде менә җиңел машинада шәһәрләр арасында йөртә. Төнге юллар. Әлбәттә хатын-кыз өчен бик авыр. Бик авыр менә. Кичә Бәкердән кайткан вакытта да теге зарланып әзрәк елап та алды инде. Юл авыр, ничек менә түзәргә әйтәм, син түз инде. Хәзер кайтып йокың туя да иртәгә тагын каягына чыгып китик икән дип башлыйсың әйтәм. Шуңа күрә теге хатын-кызны һәрвакыт аңларга кирәк, аңа булышырга кирәк, тынычландырырга кирәк, юатырга кирәк. Бисмилласыз юлга чыкмый ул бер кайчанда теге дуаларын кылып, Ходай үзеңә генә тапшырдым. Исән-сау барып җитик, исән-сау әйләнеп кайтыйк дип менә шулай. Үзенә установкалар куеп, укып, менә шулай дуалар кылып, шулай юлларга чыгып китәбез бит инде. Сезнең әтиәнегез исәнме? Юк, минем бер көндә исән түгел, кылганычка каршы минем
Әйтәм бит, бер тапшыруга гына мен тагын бер язмышка килергә кирәк. Минем бөтен язмышымның бөтен нечкәлекләрен ачыклар өчен. Минем туганнарым, бер туган инем генә калды. Кызганычка каршы, без 5 бала идек. Безнең гаилә менә шулай. Мин бик күп кешеләр югалттым. Шуңа күрә теге кеше кайгы бер генә килми диләр бит инде менә шушындый югалтулар булды. Иң беренче 27 яшендә энекәшем трагик рәвештә һәлак булды. Аннары әнием, аннары бер туган инем, аннары сеңлем менә шулай. Ул бит сөйләп бетерә торган түгел. Ләкин кеше чыныга икән. Менә киткән кешеләрне җибәрә белергә кирәк дигән фикергә килдем. Кайгырып, үзеңне бетереп, тормыш бит дәвам итә. Аларга дуа кылырга кирәк, шуңа күрә үлгәннәрнең каберен бел дигән шикелле. Шушындыйрак вазгыять. Ләкин туганнарым, 2 туган, 3 туганнарым күп авылда. 5-6 елга булса да бер кайтып килергә тырышам, ашлар уздырып. Хәзер инде безнең мәхәллә ачылган да мәчет үк, манаралы мәчет үк булмаса да имам йорты дип әйтик инде. Шушында гамәлләр кылып, ашлар үткәреп, сарыклар, корбаннар чалдырып, Сез инде шушы авылга сукмакны суытмыйсыз инде. Әйе, мөмкин булганча кайтырга тырышам. Менә былтыр 2016 елны юбилей бенефис кичәм уздырдым бит инде филармониядә. Яңа гасыр телерадио компаниясе шактый күп тапкырлар күрсәтте инде аны. Шуннан соң мин кайттым, шул елны кайттым мин үземнең районыма. Шушында 50 еллык юбилей уңаеннан менә концертлар куеп, бөтен татар авылларына кирип, концертлар куеп, үзебезнең авылда куеп, башлар үткәреп, шулай күңелемә Үстегездән бер йөк төшкән кебек булгандыр инде миндер бер. Күңелемә ризык топлап кайттым инде, энергия шундый. Әлбәттә. Туган җирдән алган энергия ул гомумән икенче төрле. Аны бер кайдан да алып булмый. Туган туфрак бирә ул энергияне. Бакчамдагы алым агачка тайлар бәйләсәм икән, сез дусларым белән бергә җәйләсәм икән, сез туганнар белән бергә мәңге яшәсәм икән. Сезнең алдыгызда әле башламаган күпме юллар бар. Сез әле менә Гөлүсә белән җитәкләшеп, барасы да барасы. Нинди планнар белән яшисез? Минем планнарым мөмкин кадәр, мин әлбәттә бит минем максатларым күп булды, ләкин максатларга ирешер өчен бирелеп эшләргә кирәк. Мин ялкау кеше, кызганычка каршы. Мин пессимизмга юш биреләм. Менә шул вакытта миңа Гөлүсә ярдәмгә килә. Ул мине дәртләндереп җибәрә, ул мине рухландырып җибәрә. Ул минем потенциалны белә, ул минем мөмкинлекләремне белә. Нинди үрләргә минем менә алганымны белә. Ләкин әлбәттә эшләп бетермәгән эшләр бетми бер кайчан да. Кеше үлгәч тә 40 көнлек эше кала дип әйтәләр бит. Аллаһ Тәгалә сезгә тагын бик күп еллар гомерләр бирсен. Менә шушы планнарыгызны, бергә уйлаган уйларыгыз, хыялларыгызны тормышка ашырырга язсын. Бирешмәгез бер нинди пессимизмга да, бер нинди күңел төшенкелегенә дә бирешмәгез. Чөнки сезнең җырларыгыз, сезгез, Гөлүсәнең шигырьләре дә хәзер сезнең иҗатыгызны тагын бер яктан бизи башлады. Сез бик кирәксез тамашачыларга. Шуңа күрә без сезгә бар тик уңышлар телибез. Һәм бүген безгә тапшырырга килгәнегез өчен зур рәхмәтебезне әйтәбез. Хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен Яңа гасыр телерадио компаниясе җитәкчелегенә шәхсән сиңа, Замира, бик зур рәхмәт чакырганың өчен. Бу һәр хәлдә тамашачы белән күрешү, очрашу, фикер алышу дигән кебек хатлар да килер әле, бәлки үзеңнең күңел халәтеңне, эчке дөньяңны ачып салу берникадәр бушану рәхәт бирә миңа да. Шуңа күрә рәхмәт сезгә. Тапшыруларыгыз берсенә-берсе матур булсын. Амин, шулай булсын. Язмыш тапшыруына мин озын гомерле һәм бай булуын теләр идем. Рәхмәт яусын. Инде сезгә, Закир, сезгә, кадерле дуслар, Аллаһ Тәгалә алда көннәрегездә бәхетле язмышлар насыйп итсен дип, без сезнең белән тагын бер атнага сау булашабыз. Очрашканга кадәр дуслар, сау булыгыз. Сау булыгыз.